Ну что, друзья, как видите, мы сейчас выглядим как бешеные фанаты Моргенштерна. Я предлагаю нам придумать название группы. Анвар, есть какие-нибудь у вас мысли по этому поводу, как мы будем называться? Я даже не знаю. Инициативу передам я тебе. Так, инициатива пришла ко мне, поэтому название нашей группы... Не обижайтесь. Дамы и господа, для вас выступает всем известная уфимская рэп-группа «Дети Анвара». Нормально? Поехали. Для всех, кто прохавал татарскую эстраду с самого низа. Все, кто в зале видел женщин в шапке. И все, до кого доносились запахи Красной Москвы. Эта песня для вас. Күзләрең күк кебек, бигрәк матур бүген. Бергә меңгә булып яшәрбез. Шулай дигән сүзем истә микән инде? Хәзер бүтәнгә син гашыйк булдың. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм, күрәм, аңлыйм, беләм, йөрәгемне яралама. Ташлап киттең нигә син мине калдырып, чит җилләрдән бәхет эзләдең. Йөрәк сыкрап яна, сине күрсәм әгәр, нигә язмыш шулай буталды? Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм, күрәм, аңлыйм, беләм, йөрәгемне яралама.